Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез көн темасы тапшыруын карыйсыз. Студияда Гөлназ Кашаева. Бүген бездә студияда кунакта Бүтән дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе, Милли шура әгъзасы Рөстәм Мәҗит улы Ганиев. Хәерле кич. Хәерле кич. Рәхмәт сезгә вакыт табып килгәнегез өчен. Беренчедән, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Быел сез Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән президентыбызның кулыннан бүләкләндегез. Шулай ук Түбән Кама шәһәренең мактаулы гражданины исемендә йөртәсез. Минемчә, бу зур горурлык. Рәхмәт сезгә барыгызга. Хәерле кич, Түбән Камалылар. Хәерле кич барсына. Мин иң беренчесе шушы форсаттан файдаланып, безнең уңган, булган, зирәкле, сөйкемле хатын-кызларыбызны барсындагы үткән бәйрәм белән тәбрикләсе килә. Аларга барсына дагы чәчәк кебек мотор иттереп, балларын, оныкларын, ирләрен хәстәрләп яшәсеннәр безгә тату иттереп. Рәхмәт. Бәйрәм белән. Рәхмәт сезгә. 2021 ел татар милләте өчен бик җаваплы. Ул Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак та һәм татар халкының үсешен стратегиясе кабул ителде. Менә безнең шушы документ нигезендә Түбән Камада нинди эшләр башкарыла? Иң беренчесе Милли шура әгъзалары барсыдагы без былтыр 2020 елны ул стратегияны кабул иттек. Анда безнең президентыбыз да катнашты. Нәрсә әйтәм, стратегия буенча эшлибез инде. Бүген безнең бу Түбән Камада гына түгел, бөтен республика, дөнья буйлап безнең татарлар күп сибелгән. Алар да шушы стратегия буенча яшәсеннәр иде. Түбән Камада без үзебезчә чараларны күп үткәрәбез. Анда инде мин әйтеп китәсе килә, безнең Василия Исмагиловна, исполнительный директор Исмагилова, Гөлназ, Ак калфаклар оешмасының җитәкчесе. Алар менә бергә тату иттереп шушы стратегия нигезендә бик күп чаралар үткәрелә. Мин инде ул чараларны бармак санап әйтеп китмим. Ул чараларда безнең балаларыбыздагы, уллар да катнаша. Аларга барсына рәхмәт әйтеп, шушы телебезне саклау һәм халкыбызны саклауда бергәләп эшләргә безгә насыйп булсын. Бүтән дөнья татар конгрессы эшчәнлегенең максаты нидән гыйбрәт? Нидән гыйбрәт? Менә шушы безнең татарлыгыбызны исбат итеп, халкыбызның мөхитен ачып, бүген соңгы менә шушы елларда ничектер халкыбыз сүлпәннәнде, сүрелде. Ул койдан чыккан халы икән, кем икәнен үзе аңларга тиеш, һәм шушыңа исбатлап, менә татарлыгы белән горурланып яшәсен иде. Балаларыбызны, оныкларыбызны шушылай итеп тәрбияләп, аның татарлыгын ничектер менә әйтеп китәсе килә, шулай чын татарлыгын күрсәтеп. Менә бүтән халыкларда бар. Безнең татар халкы бит булган, уңган, чиста, пөхтә. Аның авылларына кирсәң, күңел сөенә. Менә шуны без онытмаска тиеш. Һәрбер татар кешесе үзенең җиде буынын аңлап, аларны онытмыйча, шул җиде буын балаларына, оныкларына күрсәтеп дәлил итеп барырга тиешләр. Бүтән дөнья татар конгрессының махсус үзеңнең проектлары бармы? Проектлары бар дип инде менә без, например, шәһәребездә шул ук чаралар үткәргәндә ул стратегиядә бөтен нәрсә язылган. Аны укып бетерсәң, аңларга кирәк, күрсәтергә кирәк. Без инде шәһәребездә ул кичке уеннар дисезме, нинди генә чаралар үткәрмибез. Шул чараларда менә шушы халкыбызга багышланган. Инде шәһәр буйлап илмә такталар дисезме, алар бөтенесе без бит телләр комиссиясе әгъзасы ише. Шунда бөтенебез бергәләп эшлибез ул чараларны. Менә искә алып китәсе килә шундый кешеләрне. Рәис Әхмәт Шавари, Әнвәр Хасанов бар. Менә шундый кешеләр булганда күбрәк безнең алар бит ничек кенә эшләмәде.
Шул хәтле бирелеп эшләделәр алар шушы халкыбыз яшәсен, теле яшәсен, аның гореф-гадәтләре, дине саклансын дип. Ничек күп эшләделәр. Мин аларга нәрсә әйтәсем килә, ул бакыйлыкта алар барсы, икесе дә аларның урыннары җумакта булсын. Менә шушылай итеп, бабайлар дисезме, улуг яшьтәге кешеләр дисезме, алар үзләре бергә тату итеп эшләргә тиеш. Һәрбер, менә күзгә каршына басып, мин татар кешесе. Нәрсә эшләдем мин бу халкыма? Нәрсә эшли алам? Нинди файда китердем? Нинди файда китердем? Нинди файда гына, файда да эшләдем. Нәрсә эшләдем мин? Шушы татар халкы саклансын, аның гореф-гадәтләре, дине саклансын дип. Үз-үзенә сорау бирергә тиеш. Хәтта оныкларны тәрбияләп, балаларны тәрбияләп, телне саклап калу. Менә шуңа бергәләп эшләрсеннәр. Бергә. Без теге бу конгресска гына надеяться итәргә кирәк. Балалар бакчасыннан башлап, мәктәптән, гаиләдә бөтенсен бергәләп эшләсәләр, безнең киләчәгебез була. Бу бит инде гаиләдән башлана, тәрбия, шулай бит. Әйе. Узган ел шикләнгән чаралардан соң без барыбыз да кеше белән аралашу кыйммәтен үз өстебездә тойдык, шулай бит. Нәрсә икәнен үз өстебездә тойдык. Без онлайн аралаштык, онлайн эшләдек. Менә бөтен дөнья татар конгрессы пандемия вакытында ничек эшләде? Шулык онлайн белән эшләдек инде. Бар конференцияларында шулай үткәрдек. Но менә былтыр безнең әйтеп китәсе килә шушы форсаттан файдаланып, Данил Галеевның, атаклы Данил Галеевның турнирында үткәрмәдек. Быел инде рөхсәт бирделәр. Менә 26-27 мартта без Данил Галеевның турнирын һәм шунда ук бер рәттән Илхам ага Шакировка багышланган яшьләр арасында турнир узачак. Без матчный режимнарны, бөтен санэпидстанцияның ниләрен, предписанияларын үтәп, төгәлләп эшләргә тырышабыз. Менә шуңа чакырып калам инде, барсында шушы турнирга, но һәр безнең таләпләрне үтәсеннәр иде. Менә ул пандемия вакытында бит инде. Әйе. Шуңа пандемия вакытында бер-беребез белән хәтта кул биришеп күрешә дә алмадык. Менә кеше читләште, без бит читләшергә тиеш түгел. Матур итеп аралашып яшәргә тиеш. Менә сез телләр турында закон үтәлешен контрольдә тотучы комиссия вәкиле дип әйттегез бит, әйе? Безнең шәһәрдә әлеге канун ничек үтелә? Менә шушы ук илмә токталар ике телдәме, хаталары бармы? Аның комиссияның рәисе башлыгы дип әйтергә була Далатказин Эльвира Фкатная. Ул ниткәндә без матур гына эшләдек. Хәзер дә эшлибез. Комиссиялар үткәрәдек. Без әйткән сорауларны төгәл үтәп бардылар. Анда комиссия гына түгел, архитектурадагы алар менә хәзер теге предпринимательләр, эшмәкәрләр бит инде ачалар үзләренең ниләрен, кибетләрен, дисең, алар эскизларын күрсәткәндә менә монда татарча язылмаган дип, алар кире боралар, алар эшләп китерәләр дәген, шул канун, закон нигезендә илмә такталарындагы илеп куялар. Мин шушы нидә эшләгән кешеләргә, шушы таләпләрне үтәгән кешеләргә дә тоже рәхмәтемне әйтәсе килә. Теге рәхмәт әйтә белмәгән кеше Ходай Тәгаләгә дә шөкер итә белмәделәр. Рөстәм Мәҗитович, менә безнең мәктәпләрдә барсында да дип әйтмим, ләкин андыйлар бар, тик бар, кызганычка каршы. Ата-аналар үз балаларына татар теле кирәкмәс дип, татар телен өйрәнүдән баш тарталар. Менә сез моңа борчыласызмы? Киңәшләрегез? Бик каты борчылам. Менә минем үземнең алтын агым бар. Аныкларым. Көн сайын дисәң дә була, мин алар белән гел тугылап торам. Нишләп татарча сөйләшмисез? Өйдә минем бабай белән сөйләшегез татарча дип кенә шүкеп торам мин аларны. Алар ярар инде бабай, нәрсәгә бәйләнәсең? Бәйләмим, әйтәм, бу безнең, без җиде буын. Безнең әти бабаларыбыз кабердә әйләнеп ятмасыннар, бу оныкларың, балаларың татарча сөйләшми дип. Менә нәрсәдә. Беләләрме соң татар телен? Беләләр. Алар җырлыйлар да, бийләр дә, бөтен татарның гореф-гадәтләрен дә саклыйлар, татар халкының. Но ата-аналарга әйтәсем килә инде. Менә нинди вөҗдан белән, нинди күңел белән сез, мин барсында дип әйтмим. Мәктәпләрдә гариза язганда да мине урысча укытыгыз дип кайберләр яза. Менә шуңа мин аптырыйм. Нишләп минем
Аяктан илсәләр дә, баштан илсәләр дә, кулдан илсә, мин бит татар баласы. Татар баласы. Шушы халыкның вәкиле. Мин шуңа аптырыйм. Менә нишләп алар шулай итәләр микән, уйлыйлар микән? Менә мөрәҗәгатым да шул. Уйлагыз, сез татар баласы, татар кешесе. Шул татарлыгызны онытмагыз. Шуңа минем мөрәҗәгатым да шулай, барыгызга дагы. Без бүтән халыкларны да яратабыз. Мин бүтән халыкларны ярата белмәгән халык кеше ул үз халкын да яратмый. Шуңа мин үз халкымны шундый күңелем белән хөрмәт итәм, яратам булган бүтән халкын да хөрмәт итәм. Без халыклар дуслыгы йортында шул хәтле дус яшибез. Бергәләп bütün бәйрәмнәрне үткәрәбез. Бергәләп. Сез җидгән Шишмә әдәби-музыкаль берләшмәсен эшчәнлеген дә оештырганда актив катнашасыз. Озакламый бу чара безне сөендерәчәк. Алла бирсә, шулай бит. Менә әзерлек ничек бара? Бүгенге көндә әзерлек бара. Әзерәк сүлпәнрәк. Без менә әле Хәмзә Авзалович белән күрешеп кенә алдык. Багманов белән. Ул чараны без Айдар Раиштагын җиңсызганып тотында ул чараларга. Алла бирсә, аның киләчәге була. Менә бит инде аның китабында Алмаз Хамзин язып чыгарды бик матур гына. Менә җидегән Шишмә Фәрит Хәйлович Мөхәммәтшин да бер булган ик. Кунакта дип түгел, приемда булдык инде. Шунда сезнең бит җидегән Шишмәгез бар диде. Ул бит йөзек кашы. Менә 400-гә якын шәхес килде. Аның беренчесе Сибгат Хаким булды. Аларның тарихын, bütün нәрсәсе шул китапта язылган. Без шул тарихны дәвам итәргә телибез. Аның киләчәге була. Ул бит Түбән Каманың визит карточкасы әле хәзердә. Әйе. Менә инде Алла бирсә, ул Марс секрет дип әйтергә була инде аны Марат Готович Ахметовны да чакырырга телибез без анда. Ул безнең телләр комиссия рәисе инде хәзер бүгенге көндә ул шул хәтле төгәл пөхтә шундый мөлаим кеше, ике телдә дә матур итеп сөйләшә белә, халыкның күңелен күрә белә. Менә шундый шәхесләрне чакырып, халыкка күрсәтеп, халыкның күңелен, мөхитен ачасы килә. Рөстәм Мәҗитович, безнең тамашачыларыбызга сезнең теләкләр. Теләкләребез нәрсәдә? Барыгызга исәнлек, саулык телим. Үзебезнең телне, гырыф-гадәтләрне саклап, бергә тату итеп яшик без. Инде икенчесе, менә сентябрь айында безнең халыкларны санау була инде, халыклар сан алу була. Шунда бергәләп катнашыйк, үзебезнең татарлыгыбызны күрсәтик. Шул санны алгачтан безгә татарча китап чыгарга дагы Россия хөкүмәтеннән акча биреләчәк. Күпме безнең сан алынган? 3 миллион икән, 3 миллион шул кешегә, халыкка бирәләр акча. Шуңа без халкыбыз киңәерергә телибез икән, үсергә телибез икән, без бердән булырга тиеш. Бер халык булып, тату иттереп шушы сентябрь айында катнашырга тиеш. Шуңа мин, хөрмәтле атандашларым, мин мөрәҗәгать итәм сезгә, бергә матур итеп катнашыйк, һәм халкыбызны үстерик. Барыгызга да исәнлек, саулык, кабат-кабат тату итеп, матур итеп яшик. Әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Милли сәясәт өлкәсендә иҗтимагый оешмалар белән эшләү ул бик зур җаваплылык. Шуңа күрә сезгә бу эштә зур уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә дә шушылай итеп, менә МТРга да әйтеп китәсе килә, рәхмәт. Менә шушындый хәзер татар телен үстерүдә бик каты эшлисез. Шул яңа бүлек ачтыгызмы инде? Biz инде таләп иткән ике теллек закон нигезендә тигез рус һәм татар тел тигез барсын дип йөргәндә һәр сез күзегезне ачтыгыз, һәр ничектер шул сораулар буенча бик каты гына эшләп киләсез. Шуның өчен сезгә барыгызга рәхмәт, исән сау булып, тату иттереп, бергә эшләргә насип булсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студиядә кунакта булды Бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе, Милли шура әгъзасы Рөстәм Мәҗит улы Ганиев. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.